Хава Киям кызы Зайнетдинова хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы Олы Глышица авылыннан бер туган апасы Разия ханым, племянницалары Рәйсә, Әнисә, Гөлнур кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Ишле гаиләдә матур балачак кичереп, бергәләп, бер чирамда аунап үскән балалар без. Бер кан, бер җан дигәндәй. Арабыз синең белән күп булса да, кардәшлек хисе анардан кимеми. Гомер бер туктамый ага шул. Улыгаеп кем кая таралдык. Үз гаиләләребез, үз мәшәкатьләребез белән яшәп киләбез. 1983 елны сөекле сеңелем Зайнетдинов Рафат Абдулхак улы белән Радищево районына күчеп киттеләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә берсеннән-берсе матур һәм батыр булган кызлары Рәйсә, уллары Рафаэльне тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы бүген оныкларына сеңелем бер ялгызы сөенә. Пар канатын югалтып, ул матур картлыгын бала оныклары хөрмәтендә каршылый. Әниебез сеңдергән туганлык хисен саклап, татып яшәвебез мине бик сөендерә, кадерлем. Көн сайын, апа, хәлләрен ничек дип шалтыратып хәл белешүләрен үзе ни тора сеңелем. Рәхмәт бу тормышымда бар булуыңа. Син минем сердәшем дә, киңәшчем дә, кадерлем. Гомерең барышында кайгы-хәсрәтләргә юлыкмыйча, олы бәхетләр, шатлыклар татып яшә. Безнең күңел бүген бик шат, чөнки Аллага шөкер, бу бәйрәмеңдә сине кычып котларга мөмкинлегебез бар. Сеңелем, хөрмәтле апабыз, син безнең бик тырыш, эш сөйшән, сабыр, акыллы, тыйнак, мәрхәмәтле кеше. Күпме генә авырлыклар кичерсәң дә син зарланырга яратмыйсың. Без сиңа карап сыкланабыз да, бар яктан да үрнәк алырга тырышабыз. Кадерлебез, кара әле ягъягыңа. Гомереңнең көзе җитеп, уңышларны барлар вакыт җитте. Ә уңышларың шөкер, бала оныклар синең тирәли бөтерләнеп йөри. Я Раббым, кадерле кешемә озын, иманлы, гыйбадәтле гомерләр насыплар кылсын. Һәр көн сине котлап, кояш чыксын. Сине назлап җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы, яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын. Шитләп үтсен сагыш, борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын. Шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы-хәсрәт баш очыңнан уссын. Шул теләкләр бездә үзеңә. Кадерле Хава Киямовна, якыннарыгыз бүген сезне назлысылары гына түгел, ә чын күңелдән кышып алып яратасылары да килә. Әлегә аны җыр аркылы башкаралар, ә без кушылабыз, бәхетле булыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агып суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истеннәр каеннар, сайрар кушлар каен сайын, синдә йыла сайраклар. Бәхетле бул, кайгы күрмә,
күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek ağarma. Ceyler kebek yağımlı bul, ümit bağla nazlarga. Gelir bəxet bik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazit enken bulak gitken, en zor bulak şu bulur. Bəxetli bulup paylı күрмә, sağdışlarga uğrarma. Tuğan könüň yakty bolsun, karаңгыda yogalma. Bäxetli bolup payly күрmä, sağdışlarga uğralma. Tuğan könüň yakty bolsun.